Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәйрле кич, кадерле дуслар һәм килгән кунаклар. Без сезне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сәхнәсендә Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Лидия Ахматованың юбилей кичәсендә күрүебезгә бик шатбыз. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Добрый вечер, дорогие друзья, дорогие поклонники. Мы приветствуем вас в концертном зале Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая на творческом вечере Лидии Ахметовой. Талантливая певица, очаровательная женщина, истинный знаток и ценитель татарской народной, академической, эстрадной, джазовой музыки. Певица с богатым и разнообразным репертуаром. Она выпустила 10 аудиоальбомов, которые имели большой успех. Жырлау Лидия Ахматова өчен кешеләргә шатлык, матурлык, мәхәббәт бүләк итүне аңлата. Чөнки ки һәм җыр дөньяны тагын да ямьләндереп җибәрә. Открывает праздничный юбилейный концерт истинная жемчужина татарской музыки. Композитор Латыф Хамиди. Концертный вальс. Вальс красоты и вечной молодости. Каршылыгы сәхнәдә Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Лидия Ахматова. Бүгінгі кешебіздің юбиляры Лидия Ахматова. Дорогие друзья, для поздравления на сцену приглашается министр культуры Республики Татарстан Айрат Минимулович Сибгатуллин. Рәхмәт итегез, сезне сәхнәгә чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Лидия Алексеевна 100 ел белән сәндә дөрес булыр. Себердә туган, Кайбыч районында үскән, консерваторияны бетергән, исемнәрен алган, Гнесинкага барган, һаман да матур җырлый. Аның җырлары күңелгә керә. Аның җырлары башыбызда, уебызда кала. Аның тавышы мен чагыштыра алмыйм. Лидия дөресен әйткәндә синең тавышны.
Biz bit aның белән бергә эшләдек. Дөрес бит? Кинематографиядә еді. Минем бер генә теләгем, Лидия Алексеевна, сезгә. Менә шушылай матур итеп җырлыйсың, шушы тавышың һәрвакытны үзең белән булсын, үзгәрмәсен. Ул безнең күңелләрдә, ул безнең йөрәкләрдә. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы Президенты указы Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләү турында. Музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертү һәм күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе, Татарстан Республикасы дәүләт бюджет мәдәният учреждениесенең Татарстан Республикасы филармония джаз оркестры директоры Әхмәтова Лидия Алексеевнаны Татарстан Республикасының фидакар хезмәте өчен медале белән бүләкләргә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Менә сиңа удостоверение. Менә медаль. Монда матур хезмәт Монда инде хөрмәтле дуслар, көчле алкышлар әлбәттә. Менә шулай. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә бик зур рәхмәт. Шулай итеп Лидия Алексеевнаның кичәсенә килүегез өчен. Сезгә матур кичә, матур җырлар. Рәхмәт. Спасибо Үзегезгә бик зур большое. рәхмәт. Благодарим вас за поздравления. Спасибо, Айрат Минимулович. Ну а сейчас, дорогие друзья, принимайте музыкальное поздравление от Государственного ансамбля фольклорной музыки Республики Татарстан.
ансамбль фольклорной музыки Республики Татарстан. Афарин. На сцену приглашается художественный руководитель Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая, художественный руководитель ансамбля фольклорной музыки, заслуженный артист России, народный артист Республики Татарстан, профессор Айдар Фаттрахманович Файзрахманов. Һәм бүгенге кичәнең юбиляры Лидия Ахматова. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачыбыз. Менә без Лида белә, мен аны Лида дим, минем өчен ул Лидия. Лидия Алексеевна белән без тормыш юлынан гел менә шулай бергә атладык. Алтын балык кебек у беренче тапкыр мин аны Галиаскар Камал театрында биргән зур концертка алып чыккан идем. Шушы гомердән бирле Пединистта укыртырга килдем. Бираздан карыйм Лидия Алексеевна килеп җиткән. Biz аның белән акырына атлый, менә шулай бергәләшеп профессор дәрәҗәсенә барып җиттек. Татар дәүләт филармониясенә эшкә килдем. Минем арттан Лидия Алексеевна килеп керде. Аллага шөкер, монда инде без аның белән икебез дә Россиянең атказанган артистлары булдык. Котлыйк әле бу исем белән Лидия Алексеевнаны. Лиданың бик матур сифатлары бар. Аның иң матур сифаты аның белән кайда гына барсаң да, нәрсә генә эшләсәң дә җиңел һәм бик рәхәт. Юкка гына Рөстәм Әхметов аның белән инде ике ата, ике ана, алар менә шулай матур ике бала үстереп, алар бу мөкердә гөрләп яшиләр. Мин аларның гаиләләренә, балаларына исәнлек, саулык телим. Лиданың үзенә уңышлар телим. Безгә бергә менә шулай икебез кулга кул тоташып, тагын да матур итеп иҗат юлыннан барырга, дәвам итәргә насыйп булсын иде дигән теләк белән менә шушы чәчәкләрне аңа тапшыра. Һәм инде менә шушы фәлсәфәгә сыйган Рөстәм Мингалимнең фәлсәфи шигъри юлларын мин бүген үземнең исеменнән, филармониядә эшләүче артистлар исеменнән, филармония директоры Кадыйм Назир углы исеменнән юллыйсым килә. Ул ашыгасың дип атала. Zaman şulay kuşa indi. Tırmış şulay kuşa indi. Köp yererge, köp көрерге, köp işlerge, köp bilerge. Sen yaşarga aşıgasın. Aşıgasın. Sen bit yartı ömür yemğağını жилгә сүткәнсең бит. Калганың тормыш җиле үзе җиңел сүтә. Гомер җибен кирелеп көннәр аша үтә. Гомер җибен кирелеп дөнья аша үтә. Әҗил сүтә. Җибне җилгә тыйыбрак биреп була бит. Җепне җилгә җил иркенә куеп була бит. Әҗил сүтә. Ах, чынлап та шулай. Әллә хәзер ашыкмыйммы? Әллә һаман ашыгыйммы? Нишлим икән? Дисеңме? Анысын үзең кара. Кеше үләргә сыңармый, яшәргә соңара. Бәйрәмең белән, Лида. Бик зур рәхмәт матур сүзләрегезгә, җылы теләкләрегезгә. Хәзер Лидия ханымның тормышындагы мөһим булган җылы фотосурәтле альбомна күз төшереп алыйк.
История певицы – это история ее жизни. На фотографиях из альбома памятные эпизоды, дорогие и близкие ей люди, главные события жизни, творческие победы и, конечно, радостные впечатления. Бу альбомны караганда без кичкенә кызчыкның зур танылган йолдызга әверелү тарихын күрәчәкбез. Рәхим итеп экраннарга. Внимание на экран. Biz kişəbizni devam etəbiz. Bir vaqt kichkina gina qiz Lidiya tishində oltin baliq ko'ra. Avulda bitinisi de buni o'ngishqa yuraganlar. Ham endi yillar o'zg'ach, naq shusha oltin baliq turida jir anga o'ngish olib keladi. Как известно, судьбу молодой певицы порою решает одна песня, которая становится настоящим хитом. И такой песней в 90-е годы стала песня «Золотая рыбка». Лидия ханым шын-шынлап бу җырны үзенең талисманы дип саный. Чөнки алтын балык җыры аңа танылу китерә. Без Лидия ханымның балыктан нәрсә сораганын белмибез, әмма шамалыйбыз. Итак, друзья, судьбоносная песня «Золотая рыбка». Алтын балык.
Lidiya hanım. Mında ko'pmi chechaklar. Lidiya hanım, bu bo'lak sizning ijodingizni hurmatlovchi, onun bilan saqlanuvchi ham g'ururlanuvchi tomoshachilardan. Rahim etib oling'iz, oltin baliq sizning talismaningiz. Мы думаем, что золотая рыбка будет всегда дарить радость общения с певицей. Итак, золотая рыбка, загадывайте желание. Кстати, дорогие друзья, к своему юбилейному концерту Лидия Ахметова подготовила новые замечательные песни и клипы. Bugun bizning borimiz ishida syurpriz. Naq bugun ham naq shusha sahnada, shusha soatda Ur-Yangi jirning premyerasi. Rizida Valiyeva so'zlari, Lidiya Ahmetova ijod etgan jir yaratib to'ya olmadim. Kuchli olqishlar bilan. Итак, премьера нового клипа.
Лидия Ахматова. Һәм инде әлеге чәчәкләр Лидия Ахматова сезнең өчен. Спасибо большое. Ну что ж, дорогие зрители, продолжают звучать в адрес юбиляра искренние слова поздравления. На сцену приглашается глава Кайбицкого муниципального района Республики Татарстан Альберт Ильгизарович Рахматуллин. Директор Института филологии и межкультурной коммуникации имени Льва Толстого Казанского федерального университета Замалетдинов Радиф Ривкатович. Заместитель директора по воспитательной социальной работе Зилия Мухтаровна Явгильдина. Пожалуйста, дорогие наши гости. Hayırlı kişiler, hürmetli dostlar, kazanlılar. Men özümnің təbriklәүләрне башлаганчы, менә özümнең ылап уйнап чыктым. Ул Дәүләт Думы депутаты Рафил Габдрафиковичка беренче сүзне биреп аңгар китик әле. Ыллардан башлыйк. Менә бит әкрен генә чыгып бастым инде. Моторына булды. Лидияны яратабызны бик каты. Безнең Кайбыч районының глава итәрен ничек күтәргәнен глава белә. Аның кайтканын Кайбычта көтәләр инде. Әле бер дөрес булыр микән сөйләсәм, бер заманны Лидия белән ял итәбез Кисловодскида. Икәү түгел инде, ире дә бар, минем дә хатын бар, каядыр. Икәү. Сәгать бер 10-ларда, 11-ләрдә МВДда бит санаторийда отбой. Бер заманны Лидия Алексеевна жырлап җибәргән, тәрәзәләр ачык бит инде. Балконда утырабыз. Бөтен МВДның санаторий кул чаба. Лидия Алексеевна безнең Фарид Хайруллович исеменнән, депутатлар исеменнән мен сезне тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, иминлек, менә шулай матур итеп җырлагыз, безнең күңелләрне күтәрегез. Сүзне главага бирәм. Мен теге мен монда барып эләктем, мен Кайбычлардан булып чыктым инде. Шуңа күрә генә мен глава. Hürmetli dostlar, hürmetli Lidia Alexeyevna, şundan da biz менә bugün моның күпмедер бинаның тутырып, 100-дән артык кеше мотор иттереп җыелып килдек. Тау ягы артыннан, республиканың иң матур, иң гүзәл ягыннан, Кайбыч районыннан. Шуннан да Айрат Миңнуллович әйтеп китте, Себердә туган, но ул бездә. Ул безнеке, ул Кайбычныкы. Biz аның белән горурланабыз. Безнең иң беренче сандугачыбыз бар Галия Кайбицкая, икенче сандугач ул Лидия Алексеевна. Хөрмәтле дуслар, мин вакытны күп аласым килми. Бер-ике сүз белән генә тарих битләрен әйтеп китәсе килә. Шуннан да Лидия Алексеевна иң матур җирләрдә туган, Сарауыл авылында. Шунда үскән, шунда укыган. Аларның гаиләсен карасаң, гаиләләре бик каты зур. Алар бөтенесе җырга, моңга бик гашыйк кешеләр. Нинди генә уен коралларында әйтмәсәң, шунда бөтенсендә уйныйлар. Шуннан да без инде аларның әтисе дә менә шул мәдәният өлкәсендә эшләгән кеше. Без инде ул тарихларны сөйләсәң, монда бик күп сөйләргә туры килер иде. Лидия Алексеевна, сезгә бүген 2 бишле куйганнар. Хәтта мәктәптә дә бик сирәк кенә куялар 2 бишлене. Без сезнең белән горурланабыз. Сез безне районыбызның менә иң беренче бу матур чара башланып киткәндә, ул бит инде җырлады. Иң беренче җырларның берсе аның композиторы Латиф Хәмиди, тоже безнең район кешесе, ул Ябалак авылыннан. Менә шуннан да үзебезнең матур язучыларыбыз, композиторларыбыз, инде матур җырлаучыларыбыз белән без горурланабыз. Лидия Алексеевна алында менә
бүген йөзләгән кеше үзе килеп рәхмәт әйтер сезгә, үзебезнең матур районыбыздан бик кайнар зур сәлам, аның халкысыннан, чыннан да без сезне матур иттереп, һәр вакытта да көтеп калабыз, исән сау булыгыз. Иң мөһиме, әйтәсе килгән әйбер шул. Лидия Алексеевна матур иттереп авылдан чыккан кеше, үзенең тырышлыгы белән Татарстанның халык артистысы, Россиянең атказанган артистысын алган кеше. Менә без сезнең алда баш иеп, чыннан да тазалык, саулык, уңышлар, тагын да зурдан зур үләргә ирешерсез дип ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт, дуслар. Матур иттереп безнең Сандугачны, матур иттереп шулай менә бу филармонияның матур бинасын тутырып килгәнбез икән, матур иттереп бүген ял итик, матур иттереп аңгар чәчкәләр бүләк итик. Чыннан да ул алтын балык кебек, күреп торасыз нинди матур. Әле аңгар әйтеп тормыйм яшен, әйтеп киттем инде. Әле күреп торасыз аңгар 18 яшь кебек. Ул шундый матур, шундый булган кеше. Лидия Алексеевна, чыннан да без инде чын авыл хуҗалыгы районы буларак, безнең иң зур бүләк, ул безнең матур иттереп пешкән икмәгебез. Ул менә бу икмәк, инде икмәк булса, дуслар, матур иттереп җырларга да була, матур иттереп уйнарга да була, матур иттереп шатланып яшәргә дә була. Икмәк истәлдә булса, барсы да булыр. Быел республикабыз 5 миллионнан артык, үзегез белгәнчә, икмәк йыеп алды. Аның күпмедер өлеше безнең районга туры килә. Безнең менә 100 меңнән артык тонна икмәк җыеп алдык. Ул безнең Кайбыш тарихында беренче тапкыр булды. Шуның өчен без бик шатланып бүген матур иттереп килдек. Иң мөһим, матур икмәгебезне пешереп килдек сиңа. Тагын бер бүләгебез, менә фән, мәгариф һәм фән министры Ингел Навапыш исеменнән бүген мактау грамотасы алып килдек. Ул инде миңа әйтте, Альберт, мин сиңа тапшырам бу эшне. Үзе Мәскәүдә матур иттереп, Лидия Алексеевнаның озак еллар матур иттереп эшләве, керткән зур өлеше өчен без аны почетный грамота белән тәбриклибез диде. Менә шуны матур иттереп аның исеменнән мин аны тапшырам сезгә. Монда матур тәбрикләү сүзләре инде үзебез район исеменнән. Чыннан да матур иттереп Лидия Алексеевна киләчәктә дә тагын бергә иҗатташ дуслар белән иҗат итәргә, җырларга, биергә, хәтта син иң беренче мин тарихыңны өйрәндем, син җырчы булырга теләмәгән идең, син биюче буласы килгән идең, синең шулай бит, биеп башлаган идең, инде матур бүген зур Сандугач булдың. Менә шуның өчен тагын бер кат рөхсәт ит тәбрик итәргә. Бу чәчкәләр сезгә. Менә кичкенә генә. Менә шундый матур табигатьле кичкенә генә сиңа бүләк. Тагын бер кат дуслар, бик зур рәхмәт. Лидия Алексеевна өчен бүген матур иттереп шатланырга да була, җырларга да була, биергә дә була. Бергә булыйк, шундый матур иттереп яшәргә, и тазалык, саулык иң мөһиме. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән һәрберегезне. Хайрлы кич, хурматлы кунаклар, добрый вечер, уважаемые гости, дорогая наша Лидия Алексеевна. Сегодня много достоинств было озвучено с этой сцены. Я, как представитель Казанского федерального университета, хотела бы осветить вам информацию и о других достоинствах нашей любимой Лидии Алексеевны. Она кандидат педагогических наук. Более 20 лет проработала в университете. Сначала в педагогическом университете на музыкальном факультете. Сегодня, как известно, наш факультет и университет влился в Большой Казанский федеральный университет. И она продолжает свою педагогическую деятельность. Более 7 десятков учеников, которых воспитала Лидия Алексеевна по вокальному исполнительству. И сегодня на сцене мы видим многих из них. И ведущий – это наш выпускник музыкального факультета, и девушки, которые сегодня исполняют и хореографические композиции, и вокальные – это тоже наши выпускники, это ученики Лидии Алексеевны.
От имени ректора Казанского федерального университета Ильшата Равкатовича Гафурова, от имени директора Института филологии, где мы вместе работаем с Лидией Алексеевной, от доктора филологических наук профессора Радифа Рифкатовича Замалединова я преподношу эти цветы, благодарственное письмо, пожелание здоровья, счастья, радости, долгих лет процветания и замечательных учеников. Спасибо большое. Рахмет сізге. Благодарим вас, дорогие гости. Спасибо большое за поздравления. Лидия ханым, сізді сахнадан кетмеуіңіз туралы, әлбәттә. Сейчас вновь поздравления. Мы хотим пригласить на сцену начальника отдела культуры Мамадышского муниципального района Республики Татарстан Степана Петровича Спиридонова, а также заместитель председателя правления общественной организации «Кряшин» Республики Татарстан Людмилу Николаевну Белоусову. Рахмет сізді сахнаға шақырамыз. Вам слово, пожалуйста. Хөрмәтле Лидия Алексеевна, хөрмәтле кунаклар. Бүген безнең уртак бәйрәм, күңелле бәйрәм. Көтелгән бәйрәм дисәм инде әзрәк. Ни булыр инде, яшь барган саен кем көтә инде шулай бит. Матур бәйрәм. Мондый бәйрәмнәр инде ул һәр кеше өчен гомеренең һәрбер мизгелендә искә төшә торган бәйрәм. Лидия Алексеевна, менә кайбышлар дөрес инде, аларны кыбаш мактандылар инде безнеке дип. Без мамадышлар сезне безнеке дип йөрибез. Нишләп безнеке дип йөрибез? Менә бүген чәчәк заказ итеп чәчәкне алганда, чәчәк ясаучы кыз әйтә, безнең Лидия Алексеевна кайсы авылны хәле ул ди. Мен әйтәм, дусмәтнеке. Нишләп безнең мамадыш халкы сезне безнеке ди? Чөнки сез безнең белән бик яшь буласыз. Ул безнең мамадышның иң зур бәйрәме, республиканың иң зур бәйрәме. Россиягә уже танылган бәйрәм Петровны башлаганда, аны дальше үстергәндә, без бит бергәләп сценарийларны уйладык, кемнәрне чакырабыз, ничек иттереп, кайсы мәйданда нәрсә уздырасын, 3 көн шул Петров мәйданында йөри планлаштыра идек. Аннан тыш, безнең районнан чыккан никадәр җырчылар сезнең белән хезмәттәшлек иттереп зур сәхнәгә аяк атладылар. Концертлар куйдылар сезнең белән, йөрделәр республика буйлап, дуэтлар җырладылар сезнең белән. Аннан тыш, сез никадәр концертлар безнең Мамадыш районында оештырдыгыз. Оркестр белән, җырчылар белән, лекторийлар оештырдыгыз. Без сезне көтеп алабыз, гел. Аннан тыш, хәтерсез микән, без сез телевидениегә төшергәндә Сәлим ансамбль белән күп иттереп зур автобуска төялеп фольклор коллективлар килгән идек сезгә массовкага булышырга. Сез бит безне чакырдыгыз үз итеп. Башка районнан түгел, Мамадыш районыннан фольклор Кряшин ансамбльләре чакырдык. Менә шуңа күрәдер инде Мамадыш халкы сезне безнеке ди. Һәм дөрес инде ул. Россибирдә тугансыз икән инде, кайбышның хана түгел безнеке дә. Лидия Алексеевна, минем бүген бурычым зур. Главабыз Анатолий Петрович исеменнән тәбрикләү. Менә ул тәбрикләү монда матур итеп текстта язылган. Аны сез билгеле үзегез кайткач Рөстәм белән бергәләп укырсыз. Әйме, мен хәзер укымыйм. Анда менә мин әйтеп киткән, мин әйтеп өлгермәгән сезнең бөтен дәрәҗәле якларыгыз, мәртәбәле якларыгыз барсы да язылган, рәхмәтләр әйтелгән, рәхмәтләрне укырсыз. Масын тота торыгыз. Лидия Алексеевна, узган юбилейгызда Мамадышлар исеменнән мин сезгә алтын каз бүләк иткән идем. Хәтерисезме? Алтын каз, нишләп каз? Чөнки алтын балыкны сез үзегез электергән идегез инде кайчандыр. Менә бүген дә әйтеп киттеләрме? Алтын каз сезгә талисман булып, өстәмә талисман булып сезгә күп кенә уңышлар алып килде. Ул юбилейдан соң сезнең казанышларыгыз арта барды. Яраткан тамашачыгыз киңәя барды. Әйме? Менә без бүген сезгә талисман итеп, тагын бер өстәмә талисман итеп, менә шушы саба
урыслар сава диләр. Бездә матур яңрамый ди, мәче баштай балык диләрме? Урыслар нишләптер сава дип матур иттереп бетәр. Ябалак. Ябалак бөтен халыкларда символ мудрости, зирәклек символы. Нишләп символ мудрости сезгә бүләк итәбез, зирәклек символы? Чөнки инде сезнең алтын балыктан соң бөтен нәрсәгез булды. Бөтен уңышлар булды. Семьягыз менә дигән. Әйме. Званияларыгыз барса да бар, дәрәҗәләрегез барса да бар. Халык сезне инде артистларның артисты, җырчыларның җырчысы, укытучыларның укытучысы, профессорларның профессорыдыр да даже белгәйме. Шулай дип кабул итте, шулай булуына сөенә. Хәзер инде менә әллә качан төшерелгән клиптагы кебек чибәр, матур яшь булсагыз да каман. Аллага шөкер шулай. Әйме. Әкренләп менә шушы зирәк ябалак кебек китаплар, дәфтәрләр ачып инде кашандар Амархәйям, Фаина Раневская кебегеме зирәк сүзләрен төшереп табарга вакыт җиткәндер. Сез чыннан да тормышта да яшьтән үк бик зирәк кеше булдыгыз. Инде бу зирәклек сезнең үзегездә генә түгел, менә китаплар аркылы, төрле язып калдырган әсәрләр аркылы халыкка тагын да барып ирешсен. Зирәклек, тормышыгыздагы зирәклек периоды тагын уңышлырак булсын. Сезне юбилеегыз белән. Чын күңелле. Рәхмәт сезгә, рәхмәт бик зур. Чираттан сүз сезгә рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Лидия Алексеевна, мин Республика Көрәшен оешмасыннан һәм аның җитәкчесе Иван Михайлович Егоров исеменнән котларга килдем. Иван Михайлович кызганычка каршы бүген үзе килә алмады, ул командировкада һәм үзенең котлау сүзләрен, үзенең теләкләрен менә шушы котлау хатында язып тапшырды. Кайткач үзегез Рөстәм белән укырсыз. Менә нәрсә әйтим, Лидия Алексеевна безнең асыл нәселебезнең асыл заты. Затлы кәрендәшебез. Безнең сандугачыбыз, безнең тургайыбыз. Горурланабыз. Менә нәкъ май айында, быелның май айында безнең Республика Көрәшен оешмасына 10 ел тулды. Менә шул 10 ел эчендә без Лидия Алексеевна белән кулга-кул тотынышып 10 ел бергә килдек. Нәкъ 10 ел элек январь айында Лидия Алексеевна белән без Туым җындызы, Рождественская звезда дигән фестиваль башлап җибәрдек. Ул фестивальне Лидия Алексеевна үзенең студентларын алып килде. Һәм менә шул фестивальнең Лидия Алексеевна аягы да, кулы да җиңел булды. Менә быел январь айында без ул фестивальнең 10 еллыгын бәйрәм итәчәкбез. Фестивалебез киңәйде, таралды, географиясы бик киңәйде. Хәзер ул безнең бөтен республикада гына түгел, Россиядан килгән яшьләр белән, балалар белән бергә уза. Һәм менә шушы фестиваль оештыра башланганнан соң Лидия Алексеевна Сәлам дигән студентлар ансамбль оештырып җибәрде үзенең студентларыннан. Шушы фестивальнең башлангычы буларак шуннан. Һәм менә шул фестиваль Федераль университетның йөзек кашы булып, горурлыгы булып, әле дә булса сәхнә тота. Халыкара фестивальләрдә, республика фестивальләрендә беренче урыннар алып, лучший коллектив КФУ булып, аларның званиялары бик күп. Безнең шатлыгыбыз булып, КФУның горурлыгы булып, менә шушы коллектив, шушы студентлар коллективы бүген дә яши. Шуңа күрә без бик рәхмәтле Лидия Алексеевнага. Ул шундый җиңел куллы, ул шундый җиңел аяклы. Менә нинди генә мероприятие булса да, нинди генә нәрсәдер килеп чыкмаса, кемдер килеп җитмәсә, Лидиягә әйтсәң, ул йөгереп килеп җитә. Әгәр дә үзе килеп җитмәсә, студентларын җибәрә. Менә шундый кеше ул. Ул палочка-выручалочка. Ул чын дус һәм яхшы ышанычлы иптәш ул.
Без аның белән иҗтимагый оешма белән генә түгел, болай да дуслар аралашабыз, төрле ситуацияләрдә булганыбыз бар. Студентлар белән, шушы Лидияның студентлары белән, Сәлам ансамбле белән Төркиягә алып бардык без ул балаларны, студентларны. Анда төрле ситуацияләрдә булдык. Һәм мин аның балалар ничек эшләгәнен күрдем. Ул аларны әниләре кебек, аларны үф итеп йөртә. Бәлки алай ул дөрес дә түгелдер педагогтан. Но аларның үзләре дә аның күзенә карап, Лидия Алексеевна дип бөтен сүзен тыңлап, бөтен әйткән сүзен шулай эшлиләр. Шуңа күрә Лидия Алексеевна, бик зур рәхмәт сезгә шушы зур хезмәтләрегез өчен. Без сезне яратабыз, горурланабыз. Һәм менә юбилей диләр. Лидия Алексеевна бит әле алма кебек чагы. Шуңа күрә алдагы елларда гел җырлап үссен. Сәхнәдә җырлап үссен, тормышта җырлап үссен. Яратабыз Лидия Алексеевна. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле дуслар, кулларыгызны жәлләмәгез инде көчле алкышлар белән, әлбәттә. Сезне озатабыз. Инде, Лидия ханым, сез бит Керәшен халык фольклорының белгече буларак, озак еллар дәвамында нәкъ менә Бәрмәнчек ансамблена мәдәни ярдәм һәм терәк булып торасыз. Сезнең күп кырлы студентларыгыз шушы ансамбльдә хезмәт итә. Үзләрен каршы алыйк әле. Көчле алкышлар белән, хөрмәтле дуслар, сезнең өчен сәхнәдә фольклор ансамбль Бәрмәнчек. Şiiremler tezden, mümkün bulsa bir minutqa ayrılmaz idim sizden. Zadranichny pıyala, baskan sayın uvala, bizni rival kup söyleşirge uyala. Olmaskida bizniki, olmaskida bizniki, kup jırlamışta duymayız darmonçabız bizniki. Bizni kishi aytayinda bu balalar azgan deyip, biz aytamiz azmagan deb, Xudo shulay yozgan deyip. Yaşağım, matur şağım, aşkım kışlar tüne bit ol, eğlenip qaytmay tağım. Ağıy dildə cözep gelməsiniz bala, aşırışı boynak gelip ömürlər uzub bara. Aşırışı boynak gelip ömürlər uzub bara. Aşırışı boynak gelip ömürlər uzub bara. Государственный фольклорный ансамбль Керәшен Республики Татарстан Бәрмәнчек.
творческом досье певицы и победы на конкурсах, и участие на съезде Союза композиторов России, где Лидия Ахметова представляла музыку композитора Резиды Ахияровой. География гастролей нашей героини, главной героини вечера – это Москва, Санкт-Петербург, города Сибири, Средней Азии, Прибалтика, Финляндия, Франция, Германия и Турция. Лидия ханым ветераннарға бағышланған қайрия концертларында, балалар йортларында, хастаханаларда, ғымуман әйткәндә республикабызның музыкаль иҗтимагый тормышында бик актив катнаша. Хезмәттәшләре дә Лидия ханымга олуг хөрмәт белән карыйлар. Сейчас в нашей программе прозвучит одна из самых любимых песен Лидии Ахметовой. Хәзер сәхнәбез түрендә музыкаль бүләк белән Татарстанның халык артисты Асаф Валиев. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Встречайте! Бәйрәм белән, дуслар! Бәйрәм белән, Лидия! Кызлар, кызлар, кызлар! Кызлар, кызлар, кызлар! Дус эшләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Уйынның да ямын тапмыйм, ни булды белмим. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Мин эшемдә гел почетта һәр чакмак кылар, кызлар гына урап узак яратмыйлар. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эй, кызлар! Йөрәгемнең януларын һич төшенмисез. Арагыздан бергезне сөям өметсез. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Йөрәгемнең янулары бирми тынычлык,